Яш экологтарның слет конкурсын үткәрү республикала моториолага әйләнгән. Курсаулык утраудары дуслары дип аталган слетта катнашучыларда калабызның Әхмәтзәки Вәлиди исемендәге 2нче башкорт гимназия интернаты ихлас кабул итте. Конкурста Башкортстан Урман хуҗалыгы министрлыгы, табигатьтән файдалану һәм экология министрлыгы булышлыгында Башкортстандан Мәгариф министрлыгы хезмәткәрләре, республика балалар, экология, биология үдәге педагогтары багаланы. Балалар 7 сынаудан аша үтте. Әмма бал уларды куркытмай. Тәрән белемдәре уларга иң яхшы һөҗүмтәләргә өлгәшергә булышлык итә. Мин үзем курсаулык хезмәткәре. Ошо шарага республика конкурс слетына арнап ошо кыштан бирле командабызды әзерләйбез. Командабызда безнең 6-нчы, 7-нче, 8-нче класс укучылары, алар барыгы Белорет районының Иньяр касабасының 1-нче ханлы мәктәбе укучылары. Кичә безнең килү менән асыл тантанаһы булып үтте. Һуңынан безнең геопарк тарата үземен таныштыргандан һуң менә без курсаулыктың хезмәткәрләре, курсаулык хезмәткәрләре, милли табигать паркларының хезмәткәрләре үзләренең биләмәләре буенча һораулар бирделәр балаларга викторина рәвешендә. Киләһе конкурс ул булды безнең визиткалар конкурсы. Бында бик матур саралар үткәрәләр. Безне һәйбәт итеп урынлаштырдылар. Иртәгә без турслет менән Торатауга менергә тиешбез. Мин анда бер касан да булмадым. 3 көн буе барган сарала слетта катнашучылар төрле конкурсларда катнашты. Гыйльми эшләр буенча сыгыш яһаны. Ял сәгатьләрендә кызыклы уеннар уйнаны. Рәхәтләнеп күңел асты. Бер-бере менән аралашты. Шулай ук кунактар Торатауга сәяхәт кылды. Хәнә Максутова, Ольга Валитова, Артем Наговицын, Ишембай хәбәрләре.